Казан театр училищесі. Күпме шәхесләр нәкъ менә бу бинада укуларын башлыйлар. Күпме хыяллар нәкъ менә бу бинада инде чынга аша башлыйлар. Казан театр училищесында безнең Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрының артисткасы Лилия Низамиева да укыта. Әйдәгез, аның дәресен дә карап килик әле. Лилия Низамиева 1973 елның 15 декабрендә Казан шәһәрендә туа. Әти-әнисе сәнгать өлкәсендә эшләмәсәләр дә театрга мөкиббән булалар. Эштән соң арып кайтуга, төнге сменаларда эшләүгә карамастан, Алиаскар Камал театрына көндә диярлек спектакль карарга йөргәннәр. Әз генә үсә төшкәч, бәләкәй Лилия дә аларга ияреп йөри башлаган. Актриса булам дип хыялланмаса да, театрга булган мәхәббәте аны Мәдәният һәм сәнгать институтының актерлык осталыгы бүлегенә этәрә. Анда ул Нәҗибә Ихсанова, Шамил Бариев, Илдар Хайруллин, Ренат Әюпов кебек остазларда белем ала. 1997-2001 елларда Яр Чаллы татар дәүләт драма театрында эшли. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрында 2007 елда эшли башлый. Моңарчы биредә 2002-2004 елларда эшләп киткән була. Лилия ханым, билгеле булганча, сез артист кына түгел әле. Сез укыту белән дә шөгыльләнәсез. Сез инде ничә студентның остазы. 2012 елдан укыта башладыгыз, әйме? Ни эшләп укытырга булдыгыз? Укытуга алуымның сәбәбе декретныйдан чыкканнан соң, рольсез утыруларым да булгандыр инде. Менә шунда үземне тыныч тотмас өчен, иҗат юлым дәвам итү өчен алынганмындыр укытуга. Тәкъдим булды, рәхмәт тәкъдим итүчеләргә, рәхмәт ышанучыларга һәм шул нигә укытуга алындым да үземнең булган багажымны, шунда ук педагогларның һәр әйткән сүзе искә төште. Аларның тәләпләре, аларның безгә карата мөнәсәбәтләре ничектер күңелдә элек хатирә булып сакланса да, яп-якты күз алдыма пәйда булды дигәндәй. Мин бит дөресен әйткәндә үземне күбрәк педагог иттереп хис иткән идем. Мәктәптән соң, мәктәпне бетергәннән соң артист түгел. Миңа әйткәннәре бик күп булды. Лилия, артистка бар, синең сәләтең бар дип. Ләкин мин нишләптер шул педагогикага бик тартылдым. Үзегезне укытучы итеп күрдегез? Мин үземне яшьтән үк укытучы итеп күрдем. Һәм менә шул хыялым тормышка ашты, күрәмсең. Театрда ничә ел, 10 ел эшләгәннән соң укыта башладым дигәндәй. Сезнең шәкертләрегез сезгә көч бирәләрме? Әллә инде алалар гынамы? Юк, алар көчне алалар. Әмма ләкин аларның минем тәләпләремне үтәп бик матур күренсәләр, минем өчен ул зур шатлык. Мин алардан кире ниндидер теге буйсынуны димме, алардан көтмим. Һәм алар буйсынмыйлар да, алар иҗат кешеләре, аларның үз тормыш юлы, үз иҗат юлы дигәндәй, мине ишетеп, менә шул яңа үрләргә менергә дим инде җиңел булса, минем киңәшләрем белән миңа шул җитә дигәндәй. Һәрбер шәкерткә көч бик күп китә, вакыт күп китә. Һәм дә балаларыма дигән вакытны күбрәк шәкертләргә исраф итәм. Менә укытучы һөнәренең иң рәхәте нәрсәдә һәм иң авыры нәрсәдә? Иң авыры эшне башлап җибәрүдә авыррак була. Үзеңнең фикереңне кешегә җиткерү, сине аңлап бетермәскә дә мөмкиннәр, ул алымны кабул итмәскә дә мөмкиннәр. Менә иң авыры шул. Ә инде иң рәхәте эшнең нәтиҗәсе. Нәтиҗәдә мине шәкертләрем бик каты борчыды дип әйтә алмыйм. Алай булганы булмады. Чөнки бик күп эш һәм көч исраф ителә аларга. Һәм ул нәтиҗәдә һәр хәлдә уңай результат була. Менә театрда сезнең инде укыткан шәкертләрегез сезнең белән эшлиләр, әйбәт. Сезнең ничектер мин бит укытучы дигән, ә син шәкерт дигән барыбер шундый ара каламы? Әллә инде сез инде аларны түгел коллега итеп кенә күңелегезгә шулай итеп кенә якыная башлыйлар. Алар дөресен әйткәндә шәкерт булып калалар. Менә ана кеше өчен бала 80дә дә бала ул. Һәр хәлдә алар шәкерт. Ләкин бергә эшләгән вакытта коллегалар да алар минем өчен әгәр берәр хаталарын күрсәм,
Анысын әйтмичә калмыйм инде. Анда педагог буларак, остаз буларак инде түзеп булмый. Йөрәк күңел аңа түзмәй. Билгеле булганча шулай ук һәм күбебез белгәнчә Илнар абый да инде театрда эшли, Лилия Илнар Низамиев дигән дуэтны, шундый гаиләне, ин театраль гаиләне дисәң дә була, белмәгән кешеләр сирәктер. Илнар абый белән ничек танышып киттегез? Илнар абый белән без бергә укыдык. Без аның белән бергә бер курска укырга кирдек. Менә шул подготовительный ниләр дәресләр вакытында без таныштык. Шуннан бирле без Гелбергә дигәндәй дуслашып йөри идек. Дуслашкан вакытта бәхәсләшкән моментлар бик күп булды. Менә шул дуслык, күрәмсең, мәхәббәткә әйләнде дә куйды. Бергә театрда эшли башлаганнан алып без инде гаилә төзергә булдык. Денис, нинди ул Лилия апа? Лилия апа ул бер караштан ул бик ничек әйтим, кырыс та, тыңламаган вакытта әйтеп тә куярга мөмкин, урышып та куярга мөмкин. Но шул ук моментта, шул ук сәгатьтә ул безнең өчен икенче әни. Ул без ширләсәк, без бер нәрсә булса, ул безнең өчен кайгырып, безне үзенең балалары шикелле тота инде. Шул. Шунда менә күңелеңә бик якын булган бренди мизгел булганы бармы? Менә Лилия апаны икенче яктан ачкан мизгел. Менә беренчесен кырыс дип уйладым да инде. Ул сиңа бөтенләй икенче яктан ачылды. Шундый мизгелне хәтерләмисеңме? Андый мизгелләр хәзер бик күп булды инде ул. Берсен генә аерып әйтеп булмастыр дип уйлыйм. Лилия апаның үзенчәлеге шунда, ул безнең өчен үрнәк актер, ул русча әйткәндә великолепный актер безнең өчен. Һәм шул ук моментта ул безнең өчен режиссер да. Мин менә шул Лилия апаның үзенчәлегедер дип уйлыйм. Ул бер, югалып калмый. Ул төрле ситуациялардан чыга белә. Әйе. Лилия, син группаның старостасы. Димәк, инде Лилия апаның уң кулы нәкъ менә син. Бу әлбәттә авыр да вазифа име. Лилия апа беренче булып нәкъ менә сиңа, нидер йомышлары буенча дәшәдер бит. Син Лилия апаны ныграк та беләсеңдер үзеңнең курсташларыңа караганда. Син нинди Лилия апа? Лилия апа ул безнең өчен ул янып тора. Ише өчен ул бер караганда шундый таләпчән һәм ул яктан ул беләсезме безнең өчен бик яхшы. Чөнки без студентлар, безгә эшләмәскә генә булсын. Һәм ул безне шундый эшкә инди, ул безне өйрәтә. Ул безнең өчен янып көеп тора, безнең эшебез өчен, безнең спектакльләр өчен. Һәм безне дә шулай ук үзе безнең эшебезне яратырга һәм дә шундый ук эшкә тырыш булуга өндәп тора. Хөрмәтле тамашачылар, инде мин педагог буларак һәм шәкертләрем белән бергәлектә сезне үзебезнең диплом спектакльләребездә көтеп калабыз. Ул да булса бүгенге көндә безнең 2 спектаклебез әзер. Ул грандиоз проект дип атыйм мин аны. Ул да булса Гаяз Исхакый Теләнче кыз һәм Гальдони, Карло Гальдони 2 хуҗаның хезмәтчесе спектакльләр. Рәхим итегез, профсоюзный 19-ка сезне көтеп калабыз. Бу кадерле һәм хөрмәтле бинага килгәч, әлбәттә инде студент чаклары искә төшә, үзебезнең остазыбыз искә төшә, һәм ничектер монда дулкынландыргыч та, ничектер монда килергә урыккан идем дә бер мәлне. Рәхәт безнең уку бинабызның, училищеның исе дә хәтта ниндидер көч биреп тора. Инде әлбәттә бүгенге безнең тапшыруыбыз Лилия Низамиева турында булды. Күрсәгез, танысагыз, инде бу бик билгеле булган 17-нче аудитория. Нәкъ менә монда 3-нче курста студентлар күчеп, инде сәхнәне тоя башлыйлар, сәхнәдә уйный башлыйлар. Нәкъ менә бу бинада бик күп шәхесләребез үзләренең иҗат юлларын башлаган. Һәм инде сез күргән шәкертләр дә үзләренең зур юлларын нәкъ менә бу 17-нче аудиториядә башларлар да.
Без аларга уңышлар телибез. Һәм инде әлбәттә Лилия апага иҗатында да, менә бу җиңел булмаган хезмәтендә дә гел уңышлар гына һәм инде әлбәттә бик яхшы, шәп нәтиҗәләр генә теләп калабыз.